Монда һәр баскыч, һәр дивар, һәр бер почмак үзенә күрә аерым бер тарих. Мутиннар, Тинчуриннар, Сәйдәшевлар эшләп яшәгән урыннар Казанда күп түгел. Аларның һәр берсе татар халкының зур бер мирасы булып тора. Сөйли торган әйберләр, сөйли торган бүлмәләр, 40нчы еллар афишалары, костюм декорация үрнәкләре, киемнәр, кылычлар, сөңгеләр, гади генә экспонатлар түгел шул. Татар театр сәнгатенең атасы Кәрим Тинчурин турындагы истәлекләр сакчылары. Менә бу фотография карагач инде күренә, Кәрим Тинчурин ул алгарышлы ниндидер әйберләр яраткан булган ахыры, әйме? Менә сез әйтегез, аның теге менә бинокле булган, әйме? Менә аның велосипеды булган, велосипедта йөргә яраткан. Сез андый менә кызыклы мәгълүматларны да бирергә тырышасызмы, юкмы балаларга? Әлбәттә, бу мәгълүматлар бирелә, квестлар вакытында да күрсәтелә. Шоулар инде, әйме? Тинчурин велосипедта йөргән Сәйдәш белән. Тинчурин велосипедта йөргән. Тинчуринның менә Япон, Кытай фарфор савытлары бар, аш савытлары, тәлинкәләр, кашыклар. Димәк, ул бик зәвыкка тартылган иде, әйме? Ул бик зәвыклы булган, һәм бик күп укыган бит инде. Мәсәлән, бездә Тинчуринның 18нче елда ул тәрҗемә иткән Турандык спектаклен, ул Хан кызы Турандык дип тәрҗемә иткән кулъязмасы бар 18нче елда бит инде. Һәм ул тәрҗемәнең дә мәгънәсе бар. Ни өчен ул шушындый авыр елда шушы әйберне эшләгән. Һәм ул кулъязманы без кешеләргә күрсәтәбез менә. Балалар, биредә 2 конверт яшерелгән. Тизрәк безгә кирәкле сүзләрне табар өчен бу кирәкле конвертларны табыгыз. Әйдәгез, сүзләргә. Кулларына телефон тотып дөньяга килгән, үз теленнән читләшеп барган, мәктәпләрдә үз тарихын өйрәнмәгән, үз мәдәнияте белән кызыксынмаган, әмма күңел сафлыгын, яңа гыйлемгә тартылуын җуймаган балаларны татар театр дөньясына алып керү, этәрү шактый катлаулы мәсьәлә. Әмма җан биргәнгә җүн бирә диләр. Театрның планнары да зурдан. Кәрим Тинчуринның тормышына багышланган истәлекле урыннары белән таныштыручы, Казанда җәяүле экскурсияләр үткәрү, театрның кунак бүлмәсен җанландыру, анда очрашулар, лекцияләр, остаханәләр һәм башка күп төрле чаралар уздыру. Бөек драматург Марсель Сәлимҗанов юкка гына театр балалар тавышыннан гөрләп торырга тиеш димәгән бит. Хәер, бу өметләр сүз булып кына кала күрмәсен дә, татар сүзенә ирек кенә бирә күрсен. Ни өчен нәкъ менә шундый яшьтән, кечкенә яшьтән бу эшне башлап җибәрергә кирәк? Чөнки анасы белән сиңа дигән мәгънәне беркем дә кая куя алмый, шуңа күрә кечкенәдән өйрәтсәң, ул бара менә кеше бит инде 15 яшенә кадәр сеңдерә. 15 яшеннән соң аны инде тәрбияләп булмый. 15 яшенә кадәр тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә без кызыксындырабыз икән, театрга җәлеп итәбез икән, димәк безнең потенциал тамашачыларыбыз үсә дигән сүз. Менә бүген татар баласын үстерү бик тә авыр мәсьәлә. Ул гомумән бүгенге көндә авыр мәсьәлә. Әтиәниләр бик үк җитди карамыйлар үзебезнең татар теленә кызганычка каршы. Мәктәпләр генә җәлеп итеп бетерә алмый. Үзегез әйткәнчә мәктәпләрдә дә сәгатьләр кимеде. Инде чын мәгънәсендә без үзебезнең милләтебезне саклап калырга тиеш. Безнең театр бу өлкәдә әйткәнемчә, алда әйткәнемчә зур көч куя.